Балик булмаганнар белән эшләү бүлегендә бүгенге көндә 30 яшь үсмер исәптә тора. Аларның 4-се аерым контрольдә. Каникуллар чорында балик булмаганнар белән эшләү бүлеге тәрбиягә авыр бирелүче малай-кызларны күз уңаеннан төшермей. Күптән түгел аның хезмәткәрләре Ялта Зәй һәм Йолдызлык лагерьларында рейдлар уздырды. Тиздән мондый эш мәктәп яны лагерьларында да оештырылачак. Уку елы дәвамында балик булмаганнар белән эшләү бүлеге белем бирү учреждениеләре белән тыгыз элемтәдә тора. Сотрудники ПДН приходит, проводит беседы. Это и коллективные, индивидуальные. Профилактическая работа ведется систематически, учитывая возрастные и психологические особенности. Дает хороший результат эта работа. Почему? Потому что совместно дети понимают и осознают, что необходимо с детства выполнять требования, закон. Прививаем жизненно важные ценности, которые на самом деле детям создают условия комфортные в школе, безопасное поведение, культура поведения, жизненно важные ценности в общественных местах, в подъездах. Детей воспитывает весь социум. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге ата-аналар белән дә даими профилактик эш алып бара. Әлбәттә, аерым контрольдә социаль яктан куркыныч хәлдә булып саналучы гаиләләр бүгенге көндә шундый 59 ата-ана исәптә тора. Гадәттә, нәкъ менә шундый гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар җинаять юлына баса, идән чыгып китеп югала. Ел саен районыбызның полиция хезмәткәрләре хәбәрсез югалган 3-4 баланы эзли. Быел гына андыйлар саны инде 5-кә җитте. Бәхеткә каршы аларның барсы да исән сау. Сейчас идут летние каникулы, и не следует забывать о безопасности детей. Напоминаем им еще раз о правилах безопасного поведения на улицах, на дорогах и местах отдыха. Напоминаем вам, что в летнее время несовершеннолетние могут находиться на улице без сопровождения взрослого до 23:00 часов. Если ребенок не пришел к назначенному времени домой и не отвечает на звонки, следует сразу же звонить в дежурную часть Заинского ОВД по телефону 70202. Беренче чиратта, әлбәттә, ата-аналар үзләренең балаларын контрольдә тотырга тиеш. Ә аларның җәйге яллары оешкан төстә үз сатагы да яхшырак. Моның өчен шәһәр районыбызда бар мөмкинлекләр дә тудырылган.